Караңызлар. Менә авыл хәлләре турында тагын бер серия. Вот менә нишлибез без. Өйдә булганда. Менә өйдә булудан файдаланып юабыз. Менә җыен әйберләрне, диваннарны, нәрсәне чыгарып аттык монда ишек алдына. Менә ярый ишек алдын залива итеп куйган менә, монда лаштыр су була торганы. Хәзер менә иркенләп монда чыга әйбер чыгарырга, курыкмыйча чыгарырга була. Вот, шулай иттереп бүгенге ялны шулай үткәрәбез, юабыз. Менә күп кеше сораган инде. Парник ни хәлләрдә соң дип. Менә парникны все урнаштырып куйдым. Менә әзрәк салам капладык әле. Менә авылда шисе дә шисе, инде җуасы дигән шикелле. Шулай бүтән эшләрен дә әнә утыннан кискәләп нитеп барам, шунда менә монда калды кустыкларын. Монда вирус дип качып ятып булмый. Эшлисе әле безгә мондый җаллар эләкми, конечно, әле тора бара. Ачы, җаллар бетәр инде, конечно. Чәчүләргә чыгып китсәк, исән сау, Алла бирсә. Чәчүләрне башкарасы бар әле монда. Вирус дип уйлап торып булмый монда.